тапшыруның алдагы өлешен Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ахметов Илгиз Адылша улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны газиз әти-әнисе Адылша Гилманович һәм Халидә Исмаиловна, апасы Әлфия, тормыш иптәше Рева, балалары Альбина һәм Алмаз, кодагысы Гөлфирус Ибрагимовна, сеңлесе Гөлфия, улы Дамир, килене Райлә, оныгы Айдар, тормыш иптәше Наташа, уллары Илнар һәм Илдар, Новоспасская бистәсеннән абысы Фәрит, тормыш иптәше Фәгимә һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Балакайыбыз, сиңа да 45 яшь тулды. Үзең ярты гасыр гомергә якын яшәп киләсең бу җирдә. Шуңадыр да безнең йөзләрне сырлар басып, куллар сөялләнде. Безнең дә матур картлыгыбыз җитте, Аллага шөкер. Безнең нык таянычларыбыз, бөркеттәй улыбыз, оныкларыбыз бар. Шуңа без бәхетле картлардыр дип үзебезне саныйбыз. Балам, бик җитди булдың гомере буе. Матур гаилә корып, безгә яраткан оныкларыбызны да бүләк итеп өлгердең. Бер сүз белән әйткәндә, улыбыз, максатлар куеп, аларга ирешергә нык ашкынып торучы шәхес син. Кадерле балакайыбыз, еллар узган саен син олыгая бардың. Олыгаюың белән бер рәттән әти-әниеңнең ярдәме әзрәк кирәгә башлады. Ләкин син безнең өчен һаман да әле бала гына улым. Без сине элеккеге сабый вакытыңдагыча ук нык яратабыз, саклап яшисебез килә. Син тугач, безнең йөрәгебез әллә нинди наз белән тулды. Без сиңа ихластан якты, матур көннәрнең тормышында күп булуын телибез. Көн сайын сине бары яхшы хәбәрләр генә көтсен. Җир шары буенча сәяхәт ясап, бу тормыштан бары бәхет таты. Ихтыярың нык булсын. Үзеңнең уникаль сыйфатларыңны югалтмыйча, чын мәгънәсендә үлерлек итеп ярат та, яратыл да. Синең гомер юлыңда бары яхшы кешеләр генә очрасын. Аллаһның фәрештәләре гел саклап йөртсеннәр. Онытма, улым, без һәр вакыт дугаларыбыз белән янәшәңдә булырбыз. Лачындай улыбыз бүген каршылый туган көнен, безнең бәхеткә, шатлыкка нык аваз салган көнен. Син тугачтан әтиең балам горурланып йөрде. Кулларына сине алгач бузлар кебек иреде. Мин дә сиңа туя алмадым карап та, яратып та, булмыйдыр ул сүзләр белән сөюне аңлатып та. Кадерледән кадерле син, яшә бәхетле булып, гомерләрең узсын әле бары шатлыкка тулып. Кадерле энем, яраткан абыебыз, сине оптимистик рухың, бар авырлыкларга да елмаеп каравың күпләрне таң калдыра торгандыр. Без дә сине яратып, сагынып яшибез. Гаиләң синең үрнәк үлгесе, үзең дә син эшне сөеп, ялкаулык белмичә, ару-талу сизмичә эшли торган авыл ир-аты. Шуңа тормышың мул, бәрәкәттә яшисез. Сине юбилеең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы булсын. Тормышыбызга ямь өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, гаилә шатлыгы, балаларың, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәвеңне телибез. Ни соң кардәш туган көннәр, алар бит һәр ел килә. Бүген синең туган көндә кояш елмаеп килә. Сизәсеңме? Сине җилләр сыйпап узды өңеңнән. Бу без идек. Җибәрдек бит җылы сәлам үзеннән. Барысы бар. Саулык кына бер Аллам кызганмасын. Күңелләрең сагышлардан, сагнулардан тулмасын. Синең сыман ир кешенең иң өлгергән чагы. Бу вакытта төрле яктан гөрли гаилә учагы. Тормыш әле дәвам итә, тик сәламәтлек кирәк. Бер урында сабыр гына ничек торсын ул йөрәк. Язсын һәр чак бер-береңә хөрмәт белән дәшәргә. Яратып һәм яратылып, яшәргә дә яшәргә. Хөрмәтле Илгиз Адылшевич, шундай оптимистик нотада туганнарыгыз котлау хатын төгәлли. Без дә аларга кушылабыз һәм матур җыр тыңларга чакырабыз. Туган көнең бүген иң бәхетле көнең, ниләр генә бүләк итәйем. Кояшның нурларын
Dertli yaz jaraların Bulak itip sing'a ilteyin Tuğan günler kilsin Yılmaysın hem gülsün Dost işler hem yakın tuğanlar Şeşek hem bulakka İzgi tilakka Jarmonga kumelsin tabınlar Tuğan günler kilsin Yılmaysın hem gülsün Dost işler hem yakın tuğanlar Şeşek hem bulakka İzgi tilakka Jarmonga kumelsin tabınlar Tuğan günün bugün İn bäxetli günün İlergine sığına tileyin İsenlik hem sağlık Tazalık hem bayılık Saf muhabbet dilimin gülkeyin Tuğan günler kilsin Yılmaysın hem gülsün Dost işler hem yakın tuğanlar Şeşek hem bulakka İzgi tilakka Jarmonga kumelsin tabınlar Günler ışa şiirdey Gümür iki kilmey Kilgan gümür matur yaşalsın Kar kilgen tuğan gün Şatlıklar kiltirsin Beyram bulup eyde yaşnasın Tuğan günler kilsin Yılmaysın hem gülsün Dost işler hem yakın tuğanlar Şeşek hem bulakka İzgi tilakka Jarmonga kumelsin tabınlar Tuğan günler kilsin Yılmaysın hem gülsün Dost işler hem yakın tuğanlar Şeşek hem bulakka İzgi tilakka Jarmonga kumelsin tabınlar Jarmonga kumelsin tabınlar